барысы да кул эшләре. Суфия Хайбрахманова инде 30 ел татар милли киемнәре тегү белән шөгыльләнә. Әлеге күлмәк һәм костюмнарның һәрберсенә күңел җылысы, күпме күз нуры салынган ди. Кулдан чигеп, төймәләрен бөртекләп тезеп утыралар. Бер кечкенә генә калфакны тегүгә генә дә дистәләгән кешенең хезмәте керә. Рәссам, дизайнерлар, чигүче, тегүчеләр. Менә бу безнең менә хәситтә, моның авторы Аглай Липина дигән художник. Менә ул монда кулланган канитель дигән материал, анасы залотная нить һәм бисер. Хәзер күннән эшләнгән хаситәләргә сорау зур. Милли бизәкләр белән эшләнгән яулыкларны исә яшь буын үз итә. Элегрәк озын җиңле күлмәкләр өстеннән алъяпкычлар бәйләп йөргән булсалар, хәзер милли бизәкле, бер төсле тукмадан тегелгән күлмәкләр модадан. Хатын-кызлар кигән калфакларны да хәзер күбесенчә кечкенә генә түбәтәйләр алыштыра. Калфак, түбәтәйләр, хәситә, чигеп эшләнгән камзуллар. Татар милли киемнәре ерактан ук күренеп тора. Тарихыбыз, горыф-гадәтләребез, милли кыйммәтләребез шушы киемнәрдә чагыла да инде. Башкорт милли киемнәрендә исә кызыл төс өстенлек итә. Ул мәхәббәт, яшәеш символы диләр. Күлмәкләрнең чабуында, җиң очларында төрле төсләр белән чигелеп эшләнгән бизәкләр. Бу явыз рухлардан саклану өчен. Хатын-кызлар баш киемен, әркәс, кашмауны, безнең изүләрне алыштыручы селтәрне аеруча яратып алалар. Элегрәк чит ил тукмаларында кулланганнар. Хәзер нигездә үзебезнекеннән генә тегәбез диләр. Аерыла технологиялар белән, рәсемнәре белән, күбрәк көмеш куелган безнең шуннан безнең, наверное, икенчерәк сезнең бик күп алтын вышивкаларга салына. А безнең төс кызыл, яшел. Беларуси кунаклары исә җитеннән тегелгән киемнәр алып килгән. Алар тәнгә рәхәт һәм көндәлек кию өчен уңайлы диләр. Җитенне дә үзләрендә җитештергәнгә күрә аны кайтарту белән бәйле проблемалар юк. Россиянең 30 төбәгеннән һәм 7 чит илдән килгән һөнәрчеләрнең максаты бер – үз эшләнмәләрен башкаларга да күрсәтү, милли киемнәрне дөньяга таныту. Ты должен знать свои корни. Тарихыбызны, горыф-гадәтләребезне чагыштырып карау өчен башка милләтләрнең яшәешен дә күрү кирәк. Нәрсә белән аерылабыз, нинди охшаш якларыбыз бар. Бу фестиваль шуны аңларга ярдәм итә. Башкала халкының төрле милләтләрнең яшәеше, мәдәнияте, тарихы, киемнәре белән танышу мөмкинлеге әле 7 августка кадәр булачак. Инзилә Хусаинова, Олег Мыльников, Яңа гасыр каналы.